proyektni biz 2015 yılda başlap jibirgen edik. Әлгі проект кысаларында біздің құрметті замандашларыбыз Абдулла Тукай әдәби музейында үзләрен экскурсовод ролендә сынап карыйлар. Әмма шул еллар эчендә инде экскурсовод булып безнең музыкантларыбыз да, әдәбият белгечләре дә, язучыларыбыз да, врачлар да, баш табиблар, рәссамнар да, урманчылар да, гомумән төрле һөнәр ияләре экскурсовод булып чыгыш ясады. Әмма бу ел уздырыла торган беренче экскурсия, йолдызлы экскурсия. Экскурсовод дип әйтәсем килә инде. Безнең тарих фәннәре докторы, гомумән тарих буенча, Тукай яшәгән шәһәр буенча иң кызыклы мәкаләләр авторы дип таныштырсак ялгыш булмастыр. Барыбызга да таныш Лилия Рамиловна Габдрәфикова. Мен инде озак таныштырмыйм. Килмәгәнне сезгә тапшырам. Рәхмәт. Бик зурладыгыз мине. Шулапта Пашыру Дектор һәм үзенең экскурсияны менә шу кичкенә экспонаттан башласак килә. Бу инде борынгы түгел, әмма борынгыча итеп ясатып эшләнгән телефон. Мен Тукайны алсак, ул 19 гасырда дөньяга килгән бит инде, 20 гасыр башында инде бу дөньядан китеп барган. 27 генә ел яшәгән, әмма шушы чор 3 көнә дистәгә тулмаса да, монда шулкадәр күп үзгәрешләр булган. Гомумән дөньяда да һәм татар тормышында да һәм кайбер шул яңа әйберләр белән шул уңайдан телефон без әле дә кулланабыз. Электричество булсынмы, яңа транспорт чараларымы, барысы да шушы модернизация дип әйтәбез, шушы заманда татар тормышына һәм башкалар тормышына килеп кергән. Ягъни поездлар, автомобильләр, велосипедлар, бәлки тик Әлмәттә булсак, анда Тукайның велосипед белән һәйкәле бар. Ул да инде менә шушы заманда үзгәрешләрне чагылдыра. Һәм ул заман кешеләре бу яңа үзгәрешләрне төрлечә кабул иткән, кемдер куркып караган, шикләнеп караган, поездга утырмаучылар да булган, автомобильне шайтан арбасы дип йөртүчеләр булган, велосипедны да һәркем әлбәттә утырмаган, хатын-кызлар велосипедта йөрүне хупламаганнар, алар урыслар арасында да бик таралган бу кире караш. Телефондан да кайсы кеше теге телефоннан тавыш чыкканда да алар китап белән бәйле. Һәм менә бу Тукай үзәге дип аталган, Тукай центр, монда Тукайның иҗатына багышланган китаплар һәм Тукай үзе язган да китаплар төрле төргә тәрҗемә ителгән. Һәм менә шушы модернизация, прогрессив үзгәрешләр алар әлбәттә китапсыз күзгә алдына да китерү кыен. Татарлар тормышын алсак инде без 19 гасырга кадәр һәм 19 гасырның башында әле кулъязма китап таралган була. Аларны муллалар, шәкертләр күчереп утыралар һәм кулъязма булганга күрә китаплар бик кыйбат тора һәм шуңа күрә китап культурасы әле таралмаган була. Әмма инде 19 гасырның икенче яртысында һәм инде башында менә Казанда Азиат басмаханасы ачыла бит инде, басма китаплар да күренә башлый һәм алар нәрсәсе белән айдып торалар, бик арзан булалар, аларны ярминкәләрдә, базарларда саталар һәм Ondan avdan avga 40 takmaşçılar da kitap satıp yürürler. Hem şuna göre Tatarlar arasında indi kitap oku bik kim toralar. Tukayның үскән чоры менә шушы kitap белән бәйле, kitap мөхите белән бәйле. Ул инде әлбәттә үсмер вакытта 19 гасырның икенче 20 гасыр башында инде беренче рус революциясыннан соң татарларның газеталарда килеп чыга, татар телендә инде Казанда да күп газеталар чыга башлый. Сөйләштә һәм башка шәһәрләрдә дә Тукайның да карашы тәрҗемәгә күчүгә үзгәрә һәм аның язмасы да бар. Без бер нәрсә булмаганда шушы тәрҗемәне укып яттык, хәзер инде күп газетлар булдырылды һәм инде безнең сайлап ала алабыз дип әйтә инде. Һәм әлбәттә бу әдәбиятлар Иза Фәхреддин, Гәзиз Хакилар һәм башкалар Тукайның иҗатына зур йогынты ясаганнар. Буннан рус әдәбияты белән дә кызыксына, рус әсәрләрен тәрҗемә итә.
Һәм ул бөтенләй нәрсә белән бәйле Тукай чорында мәдрәсә укыган шәкертләр алар рус классында да укыйлар. Чөнки муллалар мәдрәсә беткәч инде мулла алырга таныклык алу алдыннан рус теленнән экзамен бирергә тиеш булалар. Шуның өчен һәр мәдрәсә рус классы булдыра. Һәм әлбәттә шул рус классында алар рус телен үзләштерәләр. Тукай белән танышу кечкенә вакыттан башланды. 8-9 яшь булгандыр миңа. Аның исемдә калган дигән автобиографик язмасы миңа килеп эләкте. Инде беркемгә менә ул дип торган китап булмады. Ул чираклы рәвештә генә бу минем өчен беренче документаль әсәр иде. Һәм ул чын арасында тетрәндергеч язмалар. Әле дә күз алдымда тора иде аның язган кайбер сәхифәләре. Кышкы буранда ялан тәпи килеш аны бер карчыкка тәрбиягә калдырганда кертмичә торалар ул менә ничек пешегәнен, ничек аяклары туңганын, ничек әрнегәнен язып калдыра. Икенче бер эпизод ул инде башка бер гаиләдә тәрбиядә, ул бәрәңге казып утыра, көзге салкын көндә һәм аның аякларын шулай ялан аяклар тәпиләрен кара җиргә күмеп утыра һәм күбегез беләдер инде ул эпизодны апасы аның көрәк белән шул аягына килеп бәрелә, андагы да шул үзе яза инде, ни өчен моны яздым дип. Шулкадәр аягым авыртты, анда шрам да калды, әрнүләрем әле дә истә, шуның өчен яздым ди. Һәм аңлашыла ки, Тукай ул ятим бала була, аның тормыш юлы чынлап та бик катлаулы. Башта аның әтисе үлеп кала, аннары инде әнисе үлә, ул төрле гаиләләрдә тәрбияләнә. Һәм шул уңайдан инде мин татар тормышында асрау, тәрбиягә балу, ягъни приемный балалар турында сөйләп әйтәсем килә. Ул да кызыклы күренеш. Гомумән татарлар арасында әлбәттә чит баланы тәрбиягә алу бик таралган булмый. Алсалар да туган тиешле баланы алырга тырышалар инде. Бу инде традицион карашлар белән дә бәйле, барыбер үз канын, үз туганын дип карау булган. Чит баланы алсалар инде анда инде юридик яктан ике төрле группа әйтергә була. Бер яктан, әгәр тәрбиягә алалар икән, чынлап та документаль рәвештә моны оформлять итәләр инде, опекун һәм башка наследование сорауларында барыбер бу балага бирәләр инде шулар. Икенче яктан асрау дигән мәгънә бар. Асрау инде бу чит баланы алалар һәм аны хезмәтче рәвешендә кулланалар. Бу асраулар сорау инде татар әдәбиятында да күп кенә күтәрелгән. Аны ниндидер ямьсез күренешләр белән дә бәйләп әйтүләр була. Бигрәк тә кыз балаларга кагылганда инде аларны эшләтәләр дә, аннары исемнәре чыгып куып чыгаралар. Икенче яктан караганда архив язмалардан без күрәбез инде кайбер бай гаиләләрдә асрау кызларны да күп кенә калымнар биреп үскәч, инде үскән кыз булып җиткәч ки бик аска төшеп урысларга йөрү күп карала инде. Бигрәк тә муллалар һәм традицион карашлы кешеләр моңа каршы булалар. Һәм менә Каюм Насыйриның язмалары бар, ул Казанда яши, 19-нчы гасырдан рус мәктәпләрендә укыта. Ул инде менә шулай балакларын чыгарып киеп йөри һәм аңа инде язани вакытта мусулманнардан, татарлардан Казанда берзин шулай йөри иде. Һәм без беләбез инде аны урыс Каюм дигән исем дә кушалар, менә шулай мыскыллау була. Һәм шуңа ул бераз татар дөньясынан читтәшеп тә яши Каюм Насыйри. Уйлап карасаң, менә шул бәхәсләр аның шул кием кыяфәтеннән дә чыккан инде. Аның ичке дөньясын бик аңламыйча. Тукайга килгәндә инде шушы модалар таралган вакытта бит инде җитешә, үсә һәм анда әллә сораулар тумый. Үзгәрешләре
бигрәк тә татар сәүдәгәрләре гаиләләре белән бәйле, чөнки алар бу үзгәрешләрне шәхси тормышларына керткәннәр. Һәм алардан карап инде гади халык та иярә башлаган. Чөнки әлбәттә чиновниклар, дворяннар белән гади халык бик аралашып яшәмәгән. Сәүдәгәрләр инде бай кешеләр булганга, барыбер аларның мөнәсәбәтләре шул югары катламнар белән дә тыгыз булган. Һәм Апаковлар гаиләсенә бәйле язмаларны алсак инде 1840 елда монда Казанга Эдвард Турнерель дигән сәяхәтче килә. Һәм аны инде кадерле кунак буларак төрле җирдә йөртәләр. Һәм бер төрле восточный экзотика кебек инде Апаковлар гаиләсенә алып баралар. Ул яза инде аларның өйләрен тасвирлый, сафалар бар иде, диваннар һәм башкалар. Һәм 60-нчы еллардагы архив документлар, опись имущества дип әйтәбез мин тап булдым Апаковлар гаиләсе белән бәйле. Һәм анда да язылган. Бу 1860 елгы документлар, стеналары обой белән, обита обоями дип, идәннәрендә кайбер бүлмәләрдә паркет булган, кайбер бүлмәләрдә сары краска белән буяп куелган. Һәм әлбәттә ул вакытта 60-нчы һәм соңрак инде урындыклар да күренгән. Гомумән бит инде утыру ул күчмә халыкларга, көнчыгыш халыкларга бик урындыклар белән куллану бик хас нәрсә түгел бит инде. Һәм менә шу Турнерельнең язмасында ул хатын-кызлар ягына да кирип чыга, алар идәндә утыралар дип яза. Бу 1840 елларда әле. 60-нчы һәм аңа табан инде 19-нчы гасыр ахырында инде ореховая мебель дип әйтәбез инде, шундый төрле венские стулья, алар барысы да була. Һәм гомумән күп кенә татар сәүдәгәрләренең шул дөньяларын тасвирлаган язмаларны карасак, анда көзге бигрәк көзге була. Алар көзгеләр белән монда бик кечкенә көзге язмаларда инде күренә түшәмдән идәнгә кадәр һәм залларда көзгеләр була. Көзге гомумән 18-нчы гасырда, 17-нче гасырда Европада тарала һәм тора-бара инде массовый производство булгач Россиягә һәм татар сәүдәгәрләре арасына да килеп чыга. Һәм ни өчен минем уемча инде көзгеләр белән бик нык мавыгалар татар сәүдәгәрләре, чөнки татар тормышында, яшәешендә бу вакытта ислам, традицион карашлар белән бәйле тагын бер нәрсә, ул да булса кеше сурәтен, тере җаннарны рәсемнәрен хупламау була инде. Әгәр шул рус сәүдәгәрләре һәм дворяннары дөньясын алсак инде йортларын, бай йортларны, алар бит инде стеналарын шулай картиналар белән бизәгәннәр. Татар йортларында андый нәрсә күренмәгән. Әмма алар шулай көзгегә карап, үзләрен чагышларын күреп, барыбер менә шул тыюларны урап кеше чагылышын күргәннәр. Тора-бара фотографияларда таралу белән рәсемгә дә караш үзгәрә. Һәм татар Тукай музейының бик ныклы интерактив экспонаты. Анда инде татар Тукайның чордашлары, дуслары, замандашларының рәсемнәре, матрослары. Тагы бер кызыклы экспонат, шулай сәүдәгәрләр белән бәйле, ул да булса сәгатьләр. Сәгатьләрне дә татарлар бик нык яратканнар һәм бу бүлмәдә без бер генә сәгатьне күрәбез. Алар инде берничә сәгать куйганнар. Өстәлдә дә торган, идәндә дә торган һәм алар кызыклы нәрсә, алар вакытны төрлечә күрсәткәннәр. Отельләрдәге кебек түгел инде, 2 сәгать айма түгел, берничә минутка гына. Бу сәгатьләр бит инде алар тавышлы сәгатьләр, мотор тавышлар чыгарганнар һәм менә шул татар байлары һәм гомумән зыялылар шул рәвешле төрле вакыты җиткәч инде тавыш мотор чыга бит. Бер артлы мотор бер төрле музыка булган инде шул сәгатьләрнең тавышына. Һәм алар менә шулай әлегә баягы тыюларны урап менә шулай чыкканнар һәм бу бит кеше тавышы түгел, сәгать тавышы гына. Вроде бы не запрещено, һәм шулай карашлар үзгәргән. Сәгатьләрдән соң инде икенче механизм таралган татарлар арасында, ул да музыкаль ящиклар. Шарманка кебек инде, Аристон, Мира, Стелла, анда калай тәлинкәләр куеп татар язмалары да, көйләре дә яза башлаганнар. Бу да инде кеше тавышы түгел әле.
механизмына һәм гомумән сәгатьләрне ремонтлаган мастерскойларда шул музыкаль ящикларны да төзәтергә китерганнар һәм Казанда, менә Печән базарында 2 мастерской эшли, шул сәгатьләрне төзәтү буенча һәм шул музыкаль ящикларны. Тукайның балачагын алсак, анда аның фотолары булмаган, фотога аны төшерүче булмый, әмма инде үсмер чагыннан мәдрәсәдә укыган вакытлардан фотолары күренә башлый. Менә шушы берничә листәдә татарлар арасында фотога караш үзгәрә. Ул әлбәттә сәүдә эшләре белән дә бәйле була һәм бигрәк тә муллалар белән бәйле була. Әйтеп үттем бит инде, муллалар рус теле буенча экзамен биргәннәр. Һәм ул рус теле буенча экзамен биргәндә делаларына фото ябештергән тиеш булалар. Ни өчен эшләнгән, бу да кызыклы бик момент, чөнки рус телен барсы да әйбәт белеп бетермәгән һәм кай вакытта татарлар бик тапкырлар бит инде. Алар бер кеше әлләнчә кеше өчен экзамен биреп бетергән инде. Һәм шуның өчен алар чөнки Уфада бирмәгәннәр экзаменны, ә берәр рус школасында инде, училищесында килеп бергәннәр ул экзаменнарны. Һәм шуңа күрә 80-90 еллардан 19 гасырның шул муллалар да фотога төши башлыйлар. Бер яктан кадими карашы булсалар да алар рәсемгә каршы бит инде, әмма икенче яктан указ аласы килсә фотога төшәләр. Һәм менә әлбәттә инде 20 гасыр башында күбесе аңлый фотоның зур истәлек, зур документ икәнен. Шулай да инде барыбер төрле карашлар була әле. Менә Ризаэддин Фәхретдиннең Асар китабы бит шушы вакытта күбегез ишеткәнегез бар да, ул теге свод инде. Ул шул Асар китабын чыгарганда 20 гасыр башында фотоларда сала кайбер теге билгеле кешеләр рәсемнәрне. Әмма аерым теге сатканда инде кемгәдер шул фотолар белән сата, кемгәдер фотосыз инде. Кешенең карашларына карап инде, хөрмәтле. Һәм Тукайның инде менә җиназасы белән бәйле дә күп фотолар сакланган. Менә үткән елда бит инде кайбер теге уйдырмалар килеп чыкты. Тукай булмаган икән. Аны уйлап чыгарганнар икән. Шундый төрле хәбәрләр бу теге хайп өчен эшләгән инде. Безләр дип әйтәбез. Әмма менә аның җиназасынан күренеп тора, шулкадәр халык аны күмергә килгән һәм булмаган кешене шулай хөрмәт итеп җирләрме инде. Һәм чынлап та аның тормышын чагылдырган инде фотоларда соңгы елларда күп була. Аны хастаханәдә дә төшерәләр бит инде. Аның әҗәле җиткән әлбәттә дуслары белә, әмма барыбер аны ничектер үзләре өчен аның йөзен саклап калырга мөмкин менә шулай фото төшерәләр. Әлбәттә фотога шул бер төрле образда була инде. Менә бик билгеле генә Тукайның фотосы бар. Галстук киеп төшкән, кәләм бушлы. Ул үзе яза бу хакта. Менә Фатих Әмирханнар мине галстук кидереп төшерттеләр, шулай кыланып төштем әле дип. Ул үзе әлбәттә көндәлек тормышында галстуклар киеп йөрмәгән. Ни өчен галстук? Бу тагын да шул мода мәсьәләсенә кайтабыз инде. Бу галстук киеп йөрү дә ул прогрессив карашлы дигәнне аңлата. Һәм Фатих Әмирхан инде үздәге галстук бит инде. Ул мәсәлән үзенең әнисе турында яза, көндә бер галстук, яңа галстук кия дип. Ул үзенең белән шундый алдынгы карашлы кеше итеп күрсәтәсе, танытасы килгән, шуның өчен киемен бик караган инде. Тукайга килгәндә инде ул бу киемгә һәм гомумән тышкы образга әллә ни исе китмәгән, ичке дөньясы белән булай да үзен таныткан бит инде карашларын. Һәм Тукай чын мәгънәсендә безнең өчен символ. Ул инде 17 елга кадәр аның аңлаганнар инде аның иҗатының көчен һәм шәхесенең көчен дәфтәрләрдә, свидетельстволарда һәм башка әсбапларда инде
аның рәсеме кулланылган конфет хатта тышларында да Тукай рәсемен төшергәннәр, собында чыгарганнар Тукай рәсеме белән. Гомумән үзе Тукай менә шундый нәрсәгә көлеп караган. Чөнки моннан алда Исмаил Гаспринскийның рәсемнәре белән чыгарган конфетлар һәм собыннар булган. Һәм ул бер язмасында яза инде, менә татар булып санала, шундый сабын белән генә юылган кеше, шундый конфет белән генә чәй эчкән кеше дип инде, шулай буламы инде дип. Әмма менә үзе үлгәч, аны вафатнан соң барыбер менә халык шулай аны күтәреп китә, барыбер ул да бер татарлыкның символына әйләнә.